Азатлыгы өчен көрәшкән сабыр халкым, каһарманнарыбыз, хөрмәтле ветераннарыбызга багышлап иҗат ителгән шигырем Батыр халкыма. Зур бәйрәмне көтә илем, көтә халкым, туган җирем, зур горурлык белән аны моңсуланып көтә күңелем. Алмагачлар чәчәк аткан майның бер иртәсендә сугыш беткән дигән хәбәр ямьле яз алып килә. Күпме кеше көткән бу хәбәрне, күпме күз яшьләре түгелгән, күпме сагыш, кайгы ачылары, күпме кеше җирегә күмелгән. Курыкмаган халык ятимлектән, курыкмаган салкын ачлыктан, бар теләге илен азат итү. Фашист дигән кыргый ерткычтан. Күңелләрдә мәңге онытылмас батыр халкым көрәш юлларың. Сине данлап, хөрмәт итеп яши, горурланып ул һәм кызларың. Мин Шәрифуллина Лиана, Түбән Кама медицина клиаты укучысы. Бу минем бабамның атасы Мәрдәнов Хәлим Шәйгәрдан улы. Ул 1904 елның 26 декабрендә Оренбург өлкәсе Әсәкәй районы Иске Мөкмин авылында туган. Сугышка хәтле ул авылда эшли. 1942 елда үзе теләп фронтка китә, сапер булып хезмәт итә. Сталинград өчен булган сугышларда яраланып госпитальдә дәвалана. Соңнан ул Венгриягә җибәрелә. Җиңү бәйрәмен дә ул шунда каршылый. Хәлим бабам туган йортына 1946 елның 1 январында гына кайтып җитә. Сугыштагы батырлыклары өчен ул батырлык өчен җиңүнең 30 еллыгы, җиңүнең 40 еллыгы, Германияны җиңү өчен медальләре, Бөек Ватан сугышы ордены, Жуков медале белән бүләкләнә. Мин Хәлим бабам белән бик горурланам. Ул батыр, кыю булган. Рәхмәт бабам бу җиңү өчен. Бу минем икенче бабам, Шәрифуллин Мөхәммәди Закир улы. Ул 1927 елның 15 октябрендә Оренбург өлкәсе Әсәкәй районы Иске Мөкмин авылында туган. 1944 елда 17 яшендә армиягә алына. Хезмәтен ул Владивостокта укчы булып башлый. Кореяны японнардан азат итүдә катнаша. Сугыштагы батырлыклары өчен ул Кореяны азат итү өчен, японнарны җиңү өчен, җиңүнең 30 еллыгы өчен медальләр һәм орденнары белән бүләкләнә. Мин Мөхәммәди бабам белән дә бик горурланам. Без сезне мәңге онытмабыз. Замандашым, тәмле икмәк исе, таралганда басу өстендә, ашасын дип балам шул икмәкне, атаң ауды сакла исеңдә. Ашасын дип балам шул икмәкне, атаң ауды сакла исеңдә. Замандашым, яңа бәхет таңы каршылаган сайын илемдә. Шушы таңнар өчен кайталмаган солдатлар бар сакла исеңдә. Шушы таңнар өчен кайталмаган солдатлар бар сакла исеңдә. Замандашым, газиз аналарның ачы яшен күрсәң күзендә. Халкыбызның ниләр кичергәнен адым сайын
сақла есіңді. Туған жерінің нелер кешіргенін замандашым сақла есіңді. Туған жерінің нелер кешіргенін замандашым сақла есіңді. Замандашым сақла есіңді. Biz сугышны кинолар яки китаплар аша гына түгел, ата-бабаларының сөйләгән хатирәләре аша беләбез. Аның никадәр кайгы алып килгәнен, никадәр зур афат икәнен аңлыйбыз. Гомумән сугыш кагылмаган бер гаилә дә юктыр ул. Безнең картатайның 3 энесе сугышка киткән һәм берсе хәбәрсез югалган. Әтиемнең бер туган абыйсы 18 яшендә сугышка китеп 2 батырлык өчен медаль алып кайткан. Инде менә картатаем Каримов Зәйнетдин Бәдретдин улы сугышта булып 43-нче елны бик каты яраланган. Күзенә һәм үпкәсенә зарар килеп, контузия булып госпитальдә бик озак яткан. Аллаһ Тәгалә сугыш китермәсен инде. Менә сугышка багышланган бер шигыремне укып бетәм. Сугыш инде. Ни булса да үтсә дә ул һаман үтәдер. Хәбәрсез югалган җәүгирларын туган туфрак һаман көтәдер. Сугыш инде. Үлем иле. Дәһшәтле ут кисә җаннарны. Шит җирләрдә янып тамып калган ата-бабаларның каннары. Ни ул сугыш? Сорамагыз әле. Ходай күрсәтмәсен диегез. Аяз күк астында, тынычлыкта, иректә яшәсен илебез. Барыгызны да бу олы бәйрәм белән котлыйм. Дөньялар тыныч булсын, гаиләләребез имин булсын. Гөлширә Иматуллина, билгесез солдат кабере. Калкылыкта ялгыз кабер тора. Тирә-ягын ширәм каплаган. Кем газизе күмелгән соң монда? Нигә гөлләр чәчәк атмаган? Фашист палач кылган явыз эшен, октарылган газиз җир ана. Канлы туфрак яңгыр булып яуган, гөлләр үсми, кайнар яшь тома. Әйтче, солдат, кем буласы син? Туган җирең кайсы илләрдә? Кылганнар да дәшмәй башын игән, моңсуланып исә җил генә. Ничәнче ел эзли инде ана, яу кырыннан үзенең баласын. Ташны уеп, билгесез дип язган. Кайдан тапсын йөрәк парасын? Ана карый ерак офыкларга, эндәшә күк улы елмаеп. Карт анага сердәш булып күктә, тик ялгыз ай йөзә моңаеп. Күптән тынып калды ул сугышның хәтәр туплары. Тик сүнмичә ветеран йөрәген телеп тора әле утлары. Күпме кайгы, хәсрәт алып килде. Җан ишеткән салкын ул сугыш. Ул мәхшәрне кичкән һәр кешенең тешләрендә һаман кан коеш. Бурычлыбыз сезгә, рәхмәтлебез. Шушы көнне күрәлгән өчен күпме корбан ярниләр хакына. Исән калды газиз туган илем. Онытмыйбыз, кадерлик аларны, чын күңелдән сөеп, яратып, илем диеп башын салганнарга дугабызны тырыйк яңартып. Тиздән алмагачлар, шумыртлар чәчәк ата. Илебезгә җиңү бәйрәме килә. Хөрмәтле ветераннарыбыз, сез санаулы гына калдыгыз. Сезгә саулык, сәламәтлек, балаларыгызның, аныкларыгызның иелеген күреп яшәргә насыйп булсын. Бәйрәм белән. Әткәйем яшь чагында яратып җырлаган көзге ачы җилләрдә җырын аңа багышлыйм.
Musa, Celil, Vəhşət. Alar jiyip analarını, balalarını qırğa qoydular. Qazıttılar çıqır, əvzləri şiddən kilit qarab durdular. Ondan soң şıqır qırıyına Dizdiler de halsiz halkını zor burunlu, yemsiz bakır gözlü isirik mayor üstke kalktı. Gün yağmurluydu. Birsin öte türte kurgaç bulutlar yeldiler jirge. Yok. Bu günü men unutmam. Özüm gördüm. Öz gözlerim bilen ukırı baktı nişik yılgalar. Balalar bu nişik oksi yaşın töktü yarsıp jirana. Özüm gördüm. Nişik mыңлык yaş bulut aşa jirge sozulur. Öksüp öptü öksüz balaların sыңgı kabat kısıp suğurup. Yaş balalar korkup anaları itəginə yılap yapıştı. Mıltık tavışı kesti kart ananın yüreğinden çıkan kargışını. Jırlarım siz şıtıp yüreğimde, il kırında şeşek atığız. Күпме bulsa sizde күч hem gayret, şul kaderli jirde hakkıgız. Sizde benim bütün duygularım, sizde benim kırsiz yaşlarım. Siz ölsəgiz, min de untulurmum. Yaşasagiz, min de yaşarmın. Min qabızdım jırda yalqın itip, yüreğim hem halkım kuşkanını. Jırım bilen dostunu irkeledim, jırım bilen jingdim düşmanını. Aldı almaz meni tüben lezzet. Vak durmuşnun şuar perdesi, şiğrimdegi şınlık ut hem suyu. Yaşavımның bütün мәгънәсе. Үлгәндә дә йөрәк тугры калыр шигъремдәге биргән антына. Бар җырымны илгә багышладым, гомремне дә бирәм халкыма. Җырлап үттем данлы көрәш кырын, җырлап килдем тормыш языма. Соңгы җырым палач балтасына башны тоткан килеш языла. Жыр иретті мені хыр яшәргә, һәм үләргә кыю ир булып. Гомрем минем үлмәс бер жыр иде, үлемем дә яңгырар жыр булып. Әңгәм атна бай көтәләр. Ирләр юлга, сугыш яланына. Без
Кайтырбыз диеп китәләр, ә хатыннар түземсезлек белән, түземлек белән көтәләр. Көтәләр, тыны белән тартып алыр булып, каш өстенә куеп колларын, уяу солдат кебек күзәтәләр ирләренең киткән юлларын. Көтәләр, кичләр булса, тизрәк шәфәк батсын, юл яктыртып таңнар атсын дип. Кышлар булса, тизрәк язлар җитсен, кыр казлары белән кайтыр дип. Көтәләр, юл буенда ялгыз каен булып, тирән ялга булып тынгына, горур таулар булып тыйнак кына, тагын бер көн, берәр ел гына. Көтәләр, мөгъҗизәгә өмет итәләрме? Үлгәннәрне хәтта көтәләр. Кайгыларны сагышларга төреп, ел артыннан еллар үтәләр. Тол хатыннар һаман көтәләр, көтәләр. Озатып вокзаллар каршында, маңгайдан үптеләр аналар. Дөньяны күрмәгән балалар, тузанлы юллардан үттеләр. Балалар керделәр утларга, балалар сүз бирде тупларга. Күпләре төйрәнеп шинелгә, калдылар еракта йокларга. Балалар, торыгыз, балалар, ашыгыз суына табында. Ничә ел тормыйлар балалар, Иделдә һәм Дунай ярында. Уятма, йокласын син ана, айларны, елларны санамар. Күңелдә һаман яшькел бала, кайтмаган солдатлар, солдатлар. Ана ул йокламый сабые, юрганын ачса да уяна. Аналар йөрәге шикелле, мәйданда мәңгелек ут яна. Аналар йөрәге шикелле, ут яна, уйлана, талпына. Аналар хәтере шикелле, җил йөри күргәннәр артында. Аналар хәтере шикелле, җил йөри күргәннәр артында. Шагыйрь Мансур Гаяз 1917 елны Мари Республикасы Бәрәңге районы Бәрәңге авылында туа. Бөек Ватан сугышы елларында шагыйрь дошманнарга каршы каләм белән дә, корал белән дә көрәшә. Хәзер көч безнең якта. Күрәсез, көн сайын шәһәрләр алына, безнең армия алга бара, дошман тармар ителә, тиздән җиңү кояшы балкыр дип белдерә ул фронттан язган соңгы хатында. Ләкин Мансур Гаяз җиңү кояшының балкуын күрә алмый.
1943 елның 19 ноябрендә Витебск өлкәсендә барган сугышларда һәлак була. Һәлак булган урыны Белоруссия, Витебск өлкәсе, Ускарова авылы. Бер хаксызга күздән төшкән яшьләр, бер хаксызга җиргә койган кан, булыр иде карап йөзәр диңгез, уйсу җиргә әгәр җинасаң. Азатлыкны сөйгән горур халык коллык бугауларын кимәскә, күтәрелде көчле давыл төсле, күтәрелде изге көрәшкә. Фашистларның пычрак явызлыгын нәрсәгә дә белмим тиңләргә, аны хәтерләү дә авыр бугау кидерткәндәй була иннәргә. Нинди зур кайгылар китерде ул шат тормышлы Совет иленә. Күтәрә алмый таулар сыгылыр иде бу кайгыны алса иңенә. Җимерелгән сәнгать мәрмәрләрен тулы хакы белән түләргә, илебезнең изге туфрагыннан үз пычрагын ятып үбәргә мәҗбүр булыр йөзе кара дошман, һәм ул таләп тиздән үтәлер. Иң хурлыклы җиңүленең фашист бөтен авырлыгын күтәрер.